Апрель азакларында Сибирдәге Төмән өлкәсе Вагай районы 9 авылында менә шулай су басу күренеше күзәтелгәч, бу һәлакәт, шулай каза булгач инде без Казанда берничә кеше, менә Алсу Исмагилова Мөнирә ханым, ул Сибирдән тумышы белән Тәбрис Яруллин, менә оештырдык инициатив төркем һәм шушы Сибирдәге татарларга, мусульманнарга ярдәм күрсәтү пункты оештырдык инде. Бу пунктларны без оештырдык Ярдәм мәчетендә, Мәрҗани мәчетендә, Иман нуры Нагорный бистәсендә һәм Кабан арты мәчетендә. Һәм шундый фикер әйттек инде, әйдәгез аларга гуманитар ярдәм җыйык. Моның максаты инде азык-төлек җыю һәм кием салым җыю инде. Урын җирләр һәм башка кирәк-яраклар. Чөнки анда халыкның бөтенләй бер су астында шәри, аны инде кулланып булмый. Менә шушы әйберне без май бәйрәмнәре вакытында игълан иттек. Менә әле 2-3 көн узуга карамаштан инде шактый әйбер китерделәр. Әле әйберләрне җыябыз, әйберләр әле май урталарына җыелачак. Халык китерә, бәрәңгедән башлап балалар уенчыкларына хәтле әйбер, бузылмый торган әйбер. Урын җирдә китерәләр, табак савытта китерәләр, төрле әйберләр. Һәм инде безнең ярдәм фондына акча китерүчеләр дә бар. Без шулай кул акчаларны җыеп Сибиргә җибәрәчәкбез инде. Кемдер 5000, кемдер 10000 алып килә. Әле күп акча җыелмады, но без уйлыйбыз инде, әле бит акция игълан ителгәнгә 2-3 көн. Халык акча да китерер, әйбер дә китерер, һәм андагы без үзебезнең дин кардәшләребезгә, милләттәшләребезгә ярдәм итәрбез дип уйлыйм. Менә гомумән кешенең гражданлык инициативасы булырга тиеш. Бу чыннан да менә гражданлык инициативасы инде безнең. Ватандашлык инициативасы, кешелек инициативасы. Без менә ярдәм итәргә тиешбез милләтенә дә, диненә дә карамастан, менә шундый авыр хәлдә калган кешеләргә, авылларга, бигрәк тә авыл белән хәзер кешеләр менә су астында калалар. Кемдер районнардан да китерә, кемдер күбесе Казаннан инде. Төп инициативаны без инициатив төркем башладык. Әйбер җыю иң актив башланды ярдәм мәчетендә. Әйберләрне һәр көн китерәләр, һәр көн менә кемдер нәрсәдер алып килә. Ул әйберләрне сезгә күрсәтә алабыз. Әйберләр булай яңа, искеләре юк. Миңа калса, андагы халыкка ул бик кирәк булыр. Сибирләр белән безнең бөтен элемтәшләрне алып бара Мөнирә Сагыйдуллина, ул Сибирдән үзе. Без инде анда ачтык счет Сибирдә. Менә һәм Сибирдәге бер картага, Сбербанк картасына акча җибәрәләр инде. Аны менә Юсуф дигән бер абзыйга. Бу әйберләрне машина газель белән җибәрәчәк без май урталарыннан соң. Шуңа күрә кешеләрнең әле бер 10 көн вакытлары бар әйбер китерергә. Авылны су басуның төп сәбәбе ул инде анда су күтәрелү һәм суның җир астына китмәү һәм су өскә чыккан инде. Сазлыкларга, елгаларга китмичә авылны баскан. Авыл гынахлы җирдә урнашкан дигән сүз дөрес түгел. Авылда гынах күп булган дигән сүзне мин дә ишеттем. Имеш анда проституция, алкоголизм да булган. Анда дуңгызлар да бик күп үстергәннәр дип инде. Андый сүзләрне ишеттек инде. Һәркем моңа үзенчә нәтиҗә ясарга тиеш. Безнең максат бөтен кешегә ярдәм итү.